Hayırlı gün. Benim подписчикларым, meni korap bargıçılar, meni kora güzel. Хризантемалар кайтып отырдылар үйге. Потому что салкын айтты. Әзірәген жиып қайттым менә матурлык өчен. Аллаһ шөкер, эшләрне кышкыга килеп куйдык инде. Суларны түктек. Жиясын жыйдык. Виноградларны төшереп куйдык. Менә урамда салкын бүген. Менә карагыз әле ничә градус күрсәтә. Менә Аллаһ шөкер, салкыннарга кадәр эшләдек. Пока. Менә каеннар утыра. Әле саргайганнар инде яфраклары. Плюс 3 күрсәт ахыры. Менә ярый, пока. Кем ана буллап тора дисәң дә, булламаган да үзе. Сау булып торыгыз. Пока.